Изге сәгатьтә хәерле ниятдә сәламнар сезгә, хөрмәтле минем туган тел телеканалының яраткан тамашачыларым минем. Сезгә мин Нурлы Казаннан сәламнарымны юллыйм, тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина. Бүген без Пирамида ял итү комплексында эстрадада үз урыннарын алган, һәрбер җырлары, һәрбер клиплары белән шаккатыра белә торган креатив, үзенчәлекле, талантлы парлы дуэт Гөлназ һәм Илсур Шарипҗановларның концертында эшлибез, дуслар. Бик үзенчәлекле, бик кызыклы, бик мавыктыргыч булачак. Шуңа күрә бу чагу тамашадан эксклюзив репортажны сезгә дә тәкъдим итәм. Чын күңелдән бергәләп, дуслар, киттек. Хәзер инде, дусларым, мин сезне залга дәшәсем килә. Әлегесе вакытларда анда бик кызу репетиция бара, ишетелеп тора. Шуңа күрә без бит инде андый мизгелләрне сезгә күрсәтергә, үзебездә тыңларга, күзәтергә яратабыз. Киттек бергәләп, дусларым. Әней, минем дорожный сумка поеду. Репетициялар бик кызу бара, дусларым, әмма дә ләкин менә 1-2 генә минут тәнәфес игълан иттеләр һәм шул вакытта инде без Илсур янәшәсенә якынрак килдек. Сәлам, хәерле кичләр сезгә, Илсур. Хәерле кичләр, хөрмәтле тамашачылар. Менә шушы зур концерт алдыннан әзерләнеп йөргәндә, чәй эчәргә дә, су эчәргә дә вакытыбыз юк. Менә шул арада сезнең белән аралашып алыйк әле. Гомумән, менә шушы тамашаның режиссурасы бу сезнең үзегезнең идеягызмы, әллә сез режиссерлар белән эшләдегезме? Әлбәттә, инде без эшләдек режиссерлар белән. Чөнки һәрбер кеше үзенең эше белән шөгыльләнергә тиеш дип уйлыйбыз без. Безне карап барган тамашачылар бәлки беләләрдер. Без инде татар эстрадасында яшерен батырын түгел, бик күп җырлы гаиләләр, парлар, бигрәк тә гаиләле парлар соңгы вакытта арты. Менә шулар арасында ничек тә булса барыбер аерылып торырга тиешлек, менә шушы ул профессионализмны күрсәтә дә торгандыр дип уйлыйбыз инде без. Ничектер башкачарак, башка концерт программасы, башка төрлерәк тамашачыга тәкъдим итәсе килде. Куеп калыйк әле дип тотындык һәм менә Аллага шөкер, бүген Казанда Пирамида концертлар залында беренче зур тәүге театральләштерелгән мюзикл концерт тәкъдим итәбез тамашачыга. Имда кеше кулча. Илсур, сен карап калырга тырыш. Әзер генә киттең дә, сразу аңа карап калдың. Бу беренче диагноз, Гөлназ әле үзе юкта, аның турысы яшып китәсе килә. Мин беләм, сезнең танышу тарихы да бик кызыклы. Менә син үзеңнең күңелләреңнән чыккан хисләр белән уртаклаша әле. Беренче тапкыр Гөлназны күргәч, кайда ничек булды ул? Нинди хисләр уянды синдә? Дөресен әйтергәме? Дөресен, мин шул дөреслекне ачыкларга килдем бит инде. Мин беләм, бу бик кызыклы тарих сезнең. Тамашачылар да, бигрәк тә безнең Башкортстан тамашачылары әле буларның барсын да белмидер. Ачып китәгә әсерләрне. Танышуга килгәндә, менә без бүген концерт барышында да без аны беренче концерт булгач, менә сез әйтеп киттегез, тамашачылар да белмидер, таныштыру йөзеннән дә, монда залда утыручы тамашачыларның да 70-80% безне беренче тапкыр күрүләре булырга мөмкин. Шуңа күрә концерт программасында шулай итеп без эшләргә тырыштык, үзебез белән таныштыру, үзебезнең тарихлар аша, менә сез сораган сорауларга ничек итеп бер-беребез белән таныштык. Мин инде Гөлназга күптәннән гашыйк. Бу ерак 2006-2007 елларда ТНВ каналында бара торган җырлый гали тапшыруының ахырында бер төркем яшьләр анда җырлый гали тапшыруның гимнын башкара һәм аның клибы бар. Ул анда матур итеп баганага сыланып, әйдә җырлый гали дип әйтте. Шунда мунчадан чыккач, хәзер дә хәтерлим, авылда карап утырам. Мин әйтәм, менә бу кыз минем хатырым булса, нормальный була инде дип уйлап куйган идем. Бәхеткә каршы дип әйтергә кирәктер инде. Аллаһ Тәгаләнең амин дигән чагына туры килде, шулай булды да. Аннан соң инде бик күп еллар үткәннән соң 2018 4-5 елдан соң без киттек Мәскәүгә Гөлназ белән Габделфәт Сафинның концертларын эшләргә. Алып баручы буларак, шуннан барам, карап барам, шуты таныш. Мин кайдыр күргән бар. Шу күзлек кигән. Ул анда күзлексез дә, кайдыр таныш, кайдыр. Ул да миңа карап бара икән. Нәрсә карыйсың бу миңа? Нәрсә карап торасың бу миңа? Кайдыр күргән бар, кем син кайдыр күргән бар. Без әле ул вакытта бик тә аралашып китмәдек. Гомумән кайтканда автобуста бер төркем артистлар җыелып мафия уены уйнарга тотындык.
Şunda kaldık biz işe. Rafina Ganiullina, Gülnaz һәм мин. Хатын кыз бит инде хатын кызын поддержать итә торган яклары бар. Gülnaz Mafiye indi. Мәйтәм, Gülnaz Mafiye димен инде Рәфинәгә әйтәм. Юк, инде булар икесе мине сайлап, мине үтереп уенда. Шулай итеп Gülnaz җиңеп чыкты. Ә мин гомумән җиңелергә яратмыйм. Шундый ачу чыкты Gülnaz. Мәйтәм, Gülnaz син елансың мине әйтәм. Дип шул вакытта каты итеп талашып, әле Gülnaz да кайтып әнисенә сөйләгән, анда бары бер актаныш җигете, менә үзен әллә кем итеп тота дип, шулай дип. Аннан соң инде тагын Гүзәл Уразова концертлар җыр театрында без очрашып, аның концертларын алып барып, менә шунда инде без тоже шулай эт белән мәче кебек бер ярты сезон эшләдек. Сәхнәдә чыгып егет белән кыз ролен уйныйбыз да, мәхәббәт аңлатышабыз да, сәхнә артына кирип талашабыз, нишәп алай дип әйттең, нишәп булай дип әйттең, ачы дөрес әйтмәдең, нишәп син мине подставлять итәсең, дөрес сүзләр сөйләмисең дип. Аннан соң инде гастроль биткәндә генә Gülnaz күзләренә операция ясатты. Һәм ул янында нинди егет икәнен күреп алып, гастрольләр биткән вакытта менә ничектер ниндидер бер теге мәхәббәт ышкыннары ышып китеп, шулай бер-беребезгә мәхәббәт уты уянды. Һәм шул көннән бирле озакта тотмыйча без инде 3 ай очрашып йөргәннән соң никах укыттык. Көндүзгү сәгать 3-төн бирле инде пирамида сәхнәләрендә Шарипҗановлар гаиләсе бик матур итеп репетицияләрен башлап җибәрделәр. Әйтергә кирәк, бик матур итеп, чөнки хәтта репетиция мизгелләрен тыңлап та инде бу тамашаның бик рәхәт тә, матур да, үзенчәлекле икәненә мин дә инандым, дуслар. Алдагы минутларда тагы да кызыклырак булачак, тагы да кызурак булачак, чөнки бу бит Шарипҗановлар. Гримеркаларда инде һәр вакыттагыча үзенчә мөхит хөкем сөрә, кемдер әзерләнә, кемдер җыена, кемдер инде күлмәкләрен әзерли. Безнең инде бүген әйтергә кирәк әле Gülnaz һәм Иса Шарипҗановларның беренче мәхәббәт җимеше Асылбикәнең туган көне. 7 яшәнең бүген котлыйбыз син, Асылбикә. Рәхмәт, дигән рәхмәт. Әле без аның белән тагы да алдагы минутлар аралашып китербез. Gülnaz, сезне дә инде без тәбрик итәбез шушы матур көнегез белән. Теләкләрне бик күп яулыйсы килә, яудырасы килә, әмма дә ләкин вакыт бик кыска, шуңа күрә кәефләрдә генә сезнең белеп китәбез әле. Хәлләр, нинди хис-тойгылар күңелдә беренче тапкыр үз тормышыгызда пирамида залында залда утырып концерт куярга җыенасыз? Шул, аның гадәттә бөтен әйбер эшләнгән кебек, бөтен кеше үз урынында, бөтен кеше үзенең эшен белә. Инде программабыз бит инде шәһәрләрдә ясалган, күрсәтелгән. Ну, бары теге ул бар ответственность дигән җаваплылыкмы инде, ничек дип аталаймы? Чөнки монда башка шәһәрләрдә нәрсә белән аерыла, монда нишетләп чыгарган идем 100 тапкырга артыгракмы халык. Чөнки 100 кешегә куелу бер әйбер, 1000 кешелек залга куелу башкача. Әлбәттә әз генә дулкынлану булырга тиештер инде ул. Чөнки ул җаваплылык бик зур безнең алдыбызда. Әле шуны уйлап утырам инде, Асылбикәнең туган көнне нисеге инде именно шушы көнне алырга туры килгән әйме? Мин дә нәкъ шушы. Ул бит инде 3 апрель, ул бит инде 5 апрель. Нигәдер без теге, әйтә, бергә шунда, бергә, менә бергә шул. Менә балаларында шушында бу инде кызый үзе безгә үпкәләп инде башта, нигә минем туган көндә сез концерт куясыз дип. Ну зато без аңлаттык, әйме кызым. Тебя будут поздравлять 1000 зрителей. Вот, шулай дип. Аңлашылды, без инде әлеге мизгелләрдә сезгә зурдан-зур уңышлар, көчләр, энергияләрне теләп калабыз. Бездән аерылмагыз, дуслар. Хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда Шарипҗановларның мәхәббәт җимешләре Асылбикә һәм Минтимер. Тагы әйтергә кирәк, бүген бит әле Асылбикәнең туган көне. Асылбикә, сиңа бүген ничә яшь тулды? Миңа 7 яшь.
Biz seni tebrik итәбез. Асылбикә, матур туган көнең белән. Син ачуланмадыңмы тиң белән иңе? Алар синең туган көнеңдә концерт оештырганнарына? Юк, ашамадым. İken belen belge. Bir Samara'da hatırlayayım, oturabız yigitler kızlar bilen Grimyorka'da konsert başlanır aldığından. Gitti indi. Mene kimgadir kiyoga, neçe yaşta kiyoga çıkıra, neçe yaşta ilenirge gerek, neçe yaşta bala alıp kaytarga, hem başkası. Gülnazga ittim indi şu tema kirip gitkeç. Meytem sen mındı karakterin bilen bir kaşanda meytem kiyoga çıkalmayacaksın diye etken idi. Ana şol şekilde abitinde bulgan. Yara kursetemeli min sana degen köbektege yarar. Mene şolay turu kilden işektir özü bizde anlamışa kalıp nindidir Allah Teala karşından mene özün Gülnaz bilen yaşap kararı degen köbek buldum iken indi. Sen de şolay diye etken idim. Gülnaz o sözlerge bir katı upkelegen iken. Mene upkelemegen şitten barabir yak eybeterek görünə bitindi. Şitten kilgen tanqidqa özü de oylana başlagan. Şundan da indi mene 25 yaş tolup kile bitindi. Dip Mene böyle mene şunday sözler işitkenden sonra işikler özüme de kıyım bulup gitti de hem mene şulay kiyoga çıgara kerektir indi degen nedir bir fikirge belki şunday fikirleri uyangandır başında şu vaqt şu sözlerden soň. Şunap da aytасы килә сезнең бу ныклап гаилә кырганчы сез бер-берегезне түр яклап ашкансыз. Сез ничек бар? Шулай икәнлегегезне теге алдан ук белә килгәнсез, әйме? Күпләр бит инде бик матур итеп йөриләр, хисләр, туйгылар. Аннан яши башлагач, менә бер-берсенең ачык бүтән сыйфатларын ачыклый башлар. Ә сез бит инде усаллыкта туры әйтүләр дә барсы да булган. Biz yaşırıp durmadık. Gülnaz bilen bir-birimizden tege bir-birimizge bulgan fikirlerimizden uylarımız. Min anın turunda nerse oyluyum, min şulay ettim, ol minim turunda nerse oyluyum. Çünkü biz yigit bilen kız, iri bilen katın buluruz deyip gömmen uylamagan idik, başka kitirmesiydik de. Gülnaz gömmen minim turunda koyandır, nindidir, olmalayı. Min gömmen anarsın, televizorda aşık bulgan kız, gömmen karakterleri bütün türlü iken min aturu kilmi kebek duyuldu. Min gömmen kapkara şeşli kız izlegen idim, kara şeşli kızlarga karşı idim degende. Benim tege aytlar bit fokus dibinde. Benim fokusta tugul kebek şulay. Mene koybirolar internetde yazışıp tanışalar da anarsın bir-birsine oşarga tilep yürüyorlar. Özlerinin yaxşı yaqlarını ko'rsatadilar. Tege şaraşularga barganda. Anarsın mene siz aytdingiz tege bilib bitirgensiz, naşar yaqlarını bilmirler. Biz bunda kirilçinçe tege Kiriden başladık. Onda bir-birimizge oxşarga tırışıp yürümedik. Bir-birimizge tege nindidir məhəbbət hislerini anlab alsın əli deyip. Onda bir yok idi bizden. Gömmen biz Просто mene kollegalar sahneye çıkıp özü bizge koyulan rolünü işli bizde, uti bizde. Özünün yine kayıtıp gitemin, özümün yine kayıtıp gitem degende. Şundaqta mene şulay bulgan ki biz indi size dürüst aytasiz. Özü bizning bor yaqlarında karakter yağından da, özü bizning tege nindidir üssüzlük yağından da barısında böyle bitirdik. Bilib bitirip mene şulay uylanıştık deseng de bulay. Qarşı biz iş ayğına aşırışıp yursek de. Biz ilk soru bilen hazır uyladık da hatta kurasın sahne ortasında da bir kişi yok. Kipiş yok, bir narsa yok. Bu özü bizning birinchi tavgi bizden başka. Bu konsert birinchi konsertimiz hem bu konsert bizge Gülnaz bilen ikimizge kerak. Biz hazır bilemiz bütün nişkeliklerini, nişik uyuşturula iken o nişik yasallar. Koydan başlarga, koydan in birinchi başlap jiberige, nindi uyuşturu momentlerin mene hazır mene bugün uje görünə qaysı yerlərində kimçiliklər var. Əlbəttə biz alarını anarasın turabara işli təcrübəciyə tüzətəcək biz. Sosyal şirketlərdə də yazıb jibergenləri in mühimi yanmağız deyib biz mene yanıp şu proyekt biz ilsur bilen şunday biz alınganbız iken anı mene matur ettirip bütün sıfatlı tamaşaçıga jetkirerge tiyiş biz. Şonkra alınganbız iken 60 kişi kelgen tamaşaçı için şuluk programı buldu. 300 kişi tamaşaçı için şuluk programı. Oturgan 15 kişi için şuluk programı idi. Çünkü bizge baribir özü biz için şuşunu tağın bir
каты апкатать итеп бүген менә Казан тамашачысы өчен без аны күрсәтәбез. Бирер Ходай әле менә Уфага да барырга кирәк әле. Без сезне көтеп калабыз. Шушы концерт программа без инде моның белән генә тукталып калырга шикләнмибез әлбәттә. Алла бирсә, инде яңа сезоннан сентябрь айларыннан инде Башкортстан буйлап үзебезнең менә шушы матур грандиоз концертыбызны, мюзикл спектаклебезне үзебезнең матур җырлар белән баетып тагы да Башкортстан тамашачыларына да тәкъдим итәргә исәп бар, әлбәттә. Мюзикл булар нигә халат белән басып торалар дип аптырамагыз, бу безнең хәзер. Бу безнең сәхнә киемнәре. Хәзер шулай итеп башланып китәчәк. Театраль тамаша булгач, инде тамашачыларыбыз инде аңлаганнардыр. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенге шушы уникаль концертның сценарий режиссеры Шарипҗановларның хәзер хезмәттәше якын кадр кешесенә әйләнгәнсездер инде сез әймен. Рафил Калимуллин. Алай дип әйтергә ярамый. Алай дип әйтергә ярамый. Бу эстрада онытмыйк. Бүгенге концертның режиссеры Рафил, хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр, исәнмесез, Туган тел каналы. Сез режиссеры буларак, минем инде сорау бирәсем килә. Гомумән бу пар белән эшләүдә нәрсәләр авыр булды? Әйдәгез шуннан башлыйк. Санап китсәң бик күп. Шуңа күрә моннан башлыйк. Бу идеяга килгәндә һәм бу гаиләгә килгәндә мондый конфликтный сценарий язу өчен, мондый тема уйлап табыр өчен ниндидер темпераментный пар кирәк. Хәтта балаларның икесенең берсе ниндидер көчле характерга ия булырга тиеш. Бу гаиләдә ул сизелә. Аларның икесенең дә шул кадәр зур аерма баланста, тынычлык буенча да берсе тыныч булганда берсе тиз кызып китүчән. Шуңа күрә бу формат турында 2018-19 елларда ялгышмасам идея килде. Без моны сәхнәләштерә алмадык, чөнки ул вакытта экраннар дигән әйбер әле ул безнең якларда бик сирәк иде, аны табу кыен иде. Икенчедән декорация ясату һәм аны сөйрәп йөртү районнар буенча аның өчен техника ягыннан да тоже бик кыйбатлы нәрсә булып чыгылайды. Ну, суда юк, һәрбер кеше үзендә генә тормый. Шарипҗановлар гаиләсе инде менә шундый экраннар белән хәзер зур-зур юлга аяк басалар. Аяк басарга булдык инде без. Барыбер алга барыйк, җырлап алыйк дигән тематика белән генә түгел, яки инде без мин киенгәндә хотя бы баяни суйнарга тиеш дигән ой белән генә түгел, ничектер халыкны җыр белән беррәттән, ниндидер миниатюралар белән бизәп, бер сулышта үтә торган ничектер концерт белән юлга басырга булдык. Һәм без әле моны беренче тапкыр гына сәхнәләштергән. Шуңа күрә без әле бу материал турында кайта авыз ишеткән юк. Артык менә бүгенге шушындый концертлардан гына күрәбез. Монда кеше тоже ялганырга мөмкин, потому что монда яртысы туганнар, яртысы дуслар. Шуңа күрә әзрәк кенә инде берәр инде турга чыккач, төрле районнарга барып эләккәч, алар моның кайта авызын ишетерләр һәм тәм табарлар, Алла бирсә. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда шулай популяр танылган җырчы Айгөл Шайхетдинова. Нишләп үзегенә каясын тормыш иптәше дип уйламагыз, ул да бүген Шарипҗановлар концертында ниндидер җаваплы эш башкара. Хәзер безгә Айгөл барсын да аңлатып китер. Беренчедән хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр. Бик шатмы сезне күрергә? Мин дә шундый шатмын. Без инде монда концерт башланыр алдыннан 4 сәгать алдан килеп әзерлек эшләрен башладык. Айгөл иртәрәк тә килгән. Димәк, сезнең инде Шарипҗановлар гаиләсе белән дуслык бар. Бу мөнәсәбәтләр кайчан башланды? Әйтәләр бит әле ул теге артистлар арасында көнләшү хисләре дә була дип, сез бит әле парлы дуэт икегездә. Айгөл, нинди дуслык монда? Димәк, бар ул. Беренче бар нишләп булмасын иде. Без шундый кешеләр сораган кешегә без ярдәм итәбез. Шакырган җиргә йөрибез. Менә шушындый шырга килеп җиттек дип әйтсәң дә була. Шулай бит инде. Бер-береңә ярдәм итешеп, бигрәк тә менә эстрадада бер-беребезне аңлыйбыз.
яртысыдан. Беренчедән, икенчедән Илсур ул безнең командада үскән егет. Кичкенә вакытында инде ул белмим ничә яшьләр булды микән, 17-18 яшьләр булды микән. Ул вакытта үзебезнең концертлар бергәндә без аны алып барыш итеп алдык үзебезгә. Һәм инде ул безнең командада йөреп китте. Шуңа күрә ул безгә бик якын туганыбыз кебек. Аннан соң инде без аны менә өйләндердек, туйларын бергә үткәрдек. Аннан соң безнең икенче кыз туды. Аларның Асылбикә беренче. Менә бер вакытта таптык. Аларның менә апрель бит инде бүген туган көне безнеке майда. Шуннан соң без әниләр бәбиләр проекты оешып, яңадан тагын бергә менә шайтырып яшәп киттек 5 гаилә. Һәм менә бер кайчан да бер-беребездән аерылган юк дисәң дә дөрес булыр. Әйдәгез әле, Гүлназ, укыган чакта, студент чакта ниндирәк кызый ул, шуны сөйләп китегез әле. Ой, она была такая же, как сейчас. Нисколько не изменилась, все такая же озорная, такая же яркая, лучезарная, как и была раньше. Гульназ, продолжай в той же духе, ты большая молодец. Мы очень рады, что ты вышла уже на большую сцену, рада тебя видеть. Я наконец-то пришла, нашла время для тебя. Очень буду рада тебя сегодня слушать. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр сезгә дә. Шундый матур шешә гөлләмәләре, димәк, сез Шарипҗановлар гаиләсен күптәннән беләсез. Әйе, мин шагыйрә Эльвира Әхмәтова. Бүген минем җырларым сәхнәдә булачак. Һәм безнең бүген яңа җырның премьерасы 7 гомер дип атала. Димәк, сезне иҗади бердәмлек, мөнәсәбәтләр бәйле Шарипҗановлар белән шулай бит. Алар үзләре сезгә мөрәҗәгать иттеләрме? Сез аларны үзегез аерып алып, үзегез тәкъдим иттегезме иҗатыгызны? Без күптәннән бергә эшлибез инде. Иҗади хезмәттәшлек итәбез. Мин аларның иҗаты бик ошый һәм аларга текстлар да ничектер бик җиңел языла. Бүгенге көндә Гөлназ белән яшәү авырмы сиңа? Чөнки тамашачыларның миңа калса бераз гына инде ниндидер күзаллавы килде. Гөлназның холкы турындаймы? Үз сүзен бәреп әйтә торган, кую, тәвәккәл кыз. Бу әле мин белгән сыйфатлары. Әле аны тамашачылар да мине жәллиләр инде. Гөлназны усал дип уйлыйлар инде бөтенесе дә. Мин монда сәхнәдә генә шулай, сәхнә артында белмисез әле сез мине тормышта мин гомумән таләпчән кеше. Гөлназга да, балаларга да, үземә дә, тирә-юньдәге дусларга да, барысына да мин таләпчән. Ничектер минем тормышның кагыйдәләре, үземнең теге принциплар бар. Менә шу кагыйдәдән чыга башлый икән, минем үземдә теге холык бозыла башлый. Шулык ул бер-берегездән ялыкмадыгыз, туймадыгызмы яшәү, Гөлназ белән яшәү ничек дигәннән, юк, туймадык, ялыкмадык. Менә яшәгән сайын biz инде хәзер 8 ел буе бергә, эштә дә бергә, өйдә дә бергә, сәхнәдә дә бергә, юлда да бергә. Менә шу 8 елның 8 көнен генә аеры торган бармы икән, дөресен генә әйткәндә. Берәр кая мин берәр көнгә кайтып китсәм, я мин барып киләм инде эшләр буенча. Ул инде шалтырата башлый. Давай кайт, булмый, синсез булмый, өлгермим бердә, балаларны да алырга кирәк, магазинга да керергә кирәк, пошарга да пешерергә кирәк, бурга да кирәк. Давай. Менә без ничектер, бездә андай бер юк, хатын-кыз эше, ир-ат эше дип, безнең гомумән бөтен документация эшләрен Гөлназ алып бара. Мин теге уялып тормыйм, Гөлназ өлгерми икән, әле кай вакытта мен кухнядан куып чыгарам да, давай берәр тәмләй бер үзем пешерәм дип, кичке ашлар да әзерлибез. Бездә андай теге ир-ат эше, хатын-кыз эше дигән әйбер юк. Шуңа күрә ияләштек һәм бер-беребездән башка күз алдына да китереп булмый инде хәзер тормышны. Теге әйтәләр бит, ир-ат хатын-кыз белән яши ошап бетә, ошый башлый дип, без инде гомумән монда бөтен кешеләр дә әйтә, өйләнешкә әйткәндә сез бер-берегезгә ошаган дип. Шуңа миңа калса, менә бер көнгә дә аерылышу, бер көнгә, бер сәгать шалтыратышмыйча, язышмыйча, яисә берәр инде хәбәр, яисә Инстаграмда берәр сторис чыгармаса, мин инде юк сана башлыйм, шалтырата башлыйм, син кая дип. Менә шундыйрак безнең бер-беребез белән мөнәсәбәтләр. Субханалла. Субханалла дип кенә әйтәсем килә, дуслар, чынлапта идеалий дип тә әйтәрем мин монда, идеаль гаилә дип тә әйтәрем. Субханалла, күзләр тимәсен, чынлапта. Гөл шулай бергә
уртак итеп һәрбер эшегезне, максатыгызны эшләргә, шишәргә, уңышларга ирешергә насыйп булсын. Әйне кызыклы әңгәмәләр алда көтеп тора сезне, дусларым. Безнең белән бергә булыгыз. Концерт программасы «Централь» яки музыкаль установканы хәтерләтәчәк. Хөрмәтле тамашачылар, сер итеп кенә тапшыру дәвам итә. Әле менә үземә дә шундый матур хис-тойгылар күңелемдә тантана итә. Шундый матур, күренекле, танылган, оста, талантлы кешеләр белән дә әлемиме дә, алар янәшәсендә басып торам. Хәерле кичләр сезгә барыгызга да. Хәерле кич. Сезне инде әлбәттә без бүген концертта күрүгә аеруча шатбыз һәм инде димәк сез Шарипҗановларның концертына килгәнсез икән тамашачы буларак. Сезнең ниндидер аеруча мөнәсәбәтегез аларга, фикерләрегез, уйларыгыз бардыр. Уртаклашып китегез әле. Алар башка дуэтларда нәрсәсе белән аерыла һәм нинди булганнары өчен сез аларны аеруча хөрмәт итәсез? Мин гомумән Гөлназны күптән беләм инде. Ул алып баручы, тамада булган вакытлардан ук, оештыручы булган вакытлардан ук ичкерсез һәм шул ук вакытта чая бер нәрсәдән курыкмый торган. Менә була бит әле башы белән кирип чума торган бер нәрсәдән курыкмыйча. Менә шундый кеше ул һәм менә андый кешеләргә хөрмәт зур. Чөнки алар күпкә ирешәләр. Бүгенге тормышта курыкмаска, оялмаска кирәк. Шул очракта гына зур уңышларга ирешеп була. Менә миңа калса, аларның уңышларының беренче адымнары гына түгел, бу бик матур ноктасына җиткәннәрдер дип уйлыйм мин. Гөлназ бит инде бу концертка бик кызык иттереп чакырды. Концерт булмаячак дип чакырды. Без инде аптырадык, бүтән җирдә реклама бар, ничек инде булмый дип әйбәт. Баксаң, бу театральләштерелгән тамаша икән. Безнең җырлавыбыз да шуң хәтле генә, җырларыбыз да шуң хәтле генә без үзебезне актерлар иттереп күрсәтәсе килде ди. Менә без бүген шуны карарга килдек. Аларның актерлык осталыгын, бик көчле режиссер алар белән эшләде. Менә шуны карарга җыенабыз бүген, Алла бирсә. Кара, без хәзер кызлар Гөлназ турында гына сөйләдек, Зөлфәтәй дә син Илсур турында сөйлә инде. Мин Илсур белән күптән таныш, шулай ук инде Гөлназ белән дә. Минем шуны гына әйтәсем килә, бу гаилә уникаль шул ягы белән бер-берсен күрә алмыйча, ачуланышып, гүзәл уразы белән бергә эшләгән вакытта чисти аерылышып беткән кешеләр, бүгенге көндә ике бала ата-анасы, шундый матур гаилә, иҗади гаилә. Илсур ул бик тырыш, аның мәҗлесләрдә чыгыш ясый башлаганнан бирле мин аның белән таныш. Гөлназ ул ишек алдында уза торган теге кыш бабай кар кызы булып килә торган бәйрәмнәрдән башлаган кеше, бүгенге көндә Татарстанның кыл уртасында пирамида залларында концерт куя алалар икән. Димәк, аларның үз тамашачылары бар. Һәм бары тик уңышлар гына телик бу матур гаиләгә. Әфәрин дип әйтәсе килә, бу адымнары аларның башлангыч старт булсын һәм әлбәттә инде заллар тутырып, районнар буйлап, чит төбәкләр буйлап күп кенә тамашачыларны матур җырлары белән куандырсыннар. Менә шушындый яшьләр булганда татар эстрадасы гөрләячәк әле, Алла бирсә. Эснәк ул. Эснәк? Әйе. Сездә авылда бармы? Эснәк. Бар инде нишләп булмасын. Сезнең күбесенчә дуэт җырлар, шулай бит? Аерым җырларыгыз бүгенге көндә бармы дип сорасам ялгыш булыр. Әмма дә ләкин бик күп түгел, шулай бит? Бу күп түгел, хәтта менә бүген дә безнең үзебезнең аерым җырлый торган җыр, ул түгел 3 җыр, икесен мин җырлыйм, берсен Илсур җырлый. Әлбәттә инде без әле шушы проблема белән теге күзгә-күз очрашкан юк иде, чөнки концертларда әлбәттә кирәк. Беребез җырлаганда беребез ял итеп торыр өчен генә булса да кирәк. Шуңа күрә без инде алга таба шушыны әйдәгез. эшлибез. Рафилга шалтырат. Все, дуслар, шулай ул сәхнә арты. Зур рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт, уңышлар телибез, артистларыбызны озатабыз. Изге сәгатьтә хәерле ниятта дип, концерт башлана, дуслар. Концерт кына түгел, уникаль эксклюзив тамаша. Бу театральләштерелгән мюзикл бик рәхәт, күңелле һәм әйткәнемчә шагу һәм мавыктыргыч булачак. Сезнең каршыгызда шулай ук танылган җырчы Альбина Панаева да Шарипҗановлар концертына зур теләк белән килгән икән, шулай бит, Альбина? Әйе, әлбәттә, күптән хыялланган идем концертка барырга. Нәкъ менә Гөлназ белән Илсурның концертлары миңа бик шәп булыр дип өметләнәм, 100% бирәм дип әйтәсем килә, чөнки алар үзләре бик позитив кешеләр. Сез күптәннән алар белән дусмы, укыганмы, бергә хезмәттәшлек иткәнме? Без иҗатташ дуслар. Һәм инде әлбәттә көн сайын аралашмасак да бик кызык минем өчен. Менә Гөлназның нинди тормышка ничек карашлары. Бик кызык минем өчен. Молодцы, супер була.
Hürmetli tamaşaçılar, şunday pozitiv, matür көңелле дулкыннарда Илсур һәм Гөлназ Шарипҗановларның театрлаштырган музыкаль тамашалары башланып китте. Тамашачылар хәйран калып, сыкланып карап утыралар инде. Хәзер нинди җыр булыр микән? Хәзер нинди театраль тамаша булыр икән бу номерда дип. Әфәрин Шарипҗановлар. Гөлназ ут кебек сәхнәдә дә, тормышта да, бөтен җирдә Аллаһ шөкер менә булган хатын, бөтен җире килгән. Ей только надо подобать, белмим ничек. Вот пример. Шул. Уңышлар аларга телибез. Да, исәнлек саулык балаларына, гаиләләренә бик матур шундый мул тормышта гына яшәсеннәр. Шул. Илсур, дуэт җырларыгыз сезнең шундый чынлап та үзләре мәгънәләре белән дә кызыклаймы? Шундый тормышчан да гомумән дуэтларын җырны сайлаганда нәрсәгә таянасыз? Каршылыклар килеп чыгамы менә сайлаганда бер-берегез белән Гөлназ белән? Юк, каршылыклар килеп чыкмый. Күп синчә җырларны сайлыйм мин. Миңа җибәрәләр. Яисә Гөлназга җибәрсә дә, Гөлназ миңа җибәрә дә һәм мин инде ул җырның киләчәге бармы, юкмы икәнен бераз тоемлыйм инде. Сразу җибәрделәр дә сразу әйтмим. Берәр көн, икешәр көн, өчәр көн тыңлап йөрергә мөмкин. Бар шундыйлар, тыңлыйсың да сразу кулакка керә. Андыйларын инде әлбәттә сразу сатып алырга тырышабыз дигәндәй. Авторларына да, мин композиторларга да әйтеп куям. Әгәр дә мин сезнең мәйтәм җырлар җибәргәнегезне, миңа WhatsAppка җырлар җибәргәнегезне күрәм. Әгәр дә җавап бирмим икән, мәйтәм бер үпкәли күрмәгез. Юк дип әйтсәм үпкәләтермен кебек, җавап бирмәсәм, мәйтәм значит тыңлап йөрим. Аннан очраса язсам, мәйтәм сөйләшербез, дальше эшләрбез дип әйтәм инде. Гомумән Илсур, тормышта сиңа кешеләр белән аралашу җиңел биреләме? Бик җиңел бирелә. Минем дусларым да бик күп сәхнә тирәсендә генә түгел, гомумән кайсы өлкәгә кіріп кетсем де мен төзеліш өлкәсе, шулық спорт өлкәсе, мен әлі хоккей да ойнайм. Менә монда залда хоккей дусларым да утыра, безнең тренер да монда, Акбарс хоккей командасын тренировать иткән заманында. Шуңа күрә бик җиңел аралашам дип уйлыйм. Димәк, әле сәнгать белән, иҗат белән беррәттән син хоккей белән дә профессиональ шөгыльләнәсең. Әйе, атнага 3 тапкыр. Профессиональ дип Акбарста уйнамыйм, инде Салават Юлаевта уйнамыйм. Ләкин үзебез любительский лига булып атала инде. Искиткеч әфәрин, вакытта тапкач, көчтә тапкач. Шуңа инде сез һәрвакыт бер формада Гөлназ Субханалла, Зифа буйлы һәрвакыт сездә. Димәк, спорт сезгә ярдәм итә монарда. Юк, әле мин әзрәк бер 10 килога тазарган идем. Әзрәк кенә ябыгырга туры килде. Чөнки мин тоям, бу минеке түгел уже лишний нәрсәдер бар кебек. Шуңа күрә шуны салып атасы килде. Менә тагын 2 кило ыргытасы калды әле. Хәзер 77, 75 булырга теләгем бар. Мин киттем. Все, озаттык дуслар, әйе. Шулай бит инде сәхнә арты. Рәхәт, күңелле, үзенчәлекле. Көтмәгән артистларыбыз чыгып китә залга, чөнки аларга чыгышларын дәвам итәргә кирәк. Минем инде күбрәк тизрәк сөйләшеп аралашып каласы килә. Үзләре дә бит бик рәхәт кешеләр. Илсур һәм Гөлназ Шарипҗановлар, яратам үзләрен. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Гөлназ Шарипҗанованың әнисе Светлана ханым. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич. Ничек менә шушындый кыю, тәвәккәл, курыкмый торган, бүтән яклап та оста булган кыз үстереп була ул Светлана ханым? Кемгә ошаган гомумән халкы буенча? Бардыр инде әтисеннән дә, миннән дә, икебездән дә бардыр. Балачактан ук шундый шәп идеме ул Гөлназ? Балачактан ук кыю иде ул. 5 минут уйнаган кызлар аның уже подружкалары иде. Малайлардан да курыкмыйдыр ул. Гомумән менә шундый отчаянный, кыю бала булып үсте инде. Балачакта бер гомерлеккә истә калган хатирәсен шундый бер хәл вакыйганы сәхнә артында үсте инде ул минем белән бергә. Мин дом культурада эшләгәндә кабинеттан башын гына чыгарып кына карыйдыр, аннан соң коридор буйлап йөри башлады, аннан инде бөтен ДК буйлап чаба башлады. Бер вакытны концерт вакытында бу югалтты мине. 4-5 яшьлек иде инде бу.
Шуннан дека буйлап бу җылап йөри. Соң аңардан сорыйлар. Кемне югалттың дип сорагачтын, әнине югалттым дип җылый инде бу. Ну җыларга оста инде. Кимсең синең әниң? Светлана Сабирова дип. Шулай итеп адашып йөргәннәре дә булды әле аның. Гомумән аның сәнгатькә омтылышы бала чактан ук сизелдеме? Бала чактан ук сизелде. Аның 5 яшь вакытта мин как раз үземнең беренче кассетамны чыгарганда, яздырганда без Башкортстанга бардык һәм ул да минем белән барган. Жюри генә дип, әйдә яздырыйк әле дип, Виталий Агаповның минем нәни дусларым дигән җырын башкарды ул. Чиста. Һәм дә минем бүтән балалар да шулай чиста җырлыйлар. Сыман иде. Шуңа күрә мин аны инде 6 яшеннән үк музыка мәктәбенә скрипка бүлегенә укырга бирдем. Ни өчен дигәндә, скрипка ул инде иң теге авыр инструментларның берсе. Гомумән сез хыялланырга яратасызмы? Әле сез теге шундук реаль, шундук максат куясыз, шуңа ирешергә адымнарны язгалыйсыз, сызгалыйсыз да һәм барасызмы? Юк, хыяллану түгел. Шундый бер момент, просто мин яшәгән теге яшим, эшлим, әйтәм, менә концертта да әйттем, минем фатирым да бар иде, минем машинам да бар иде, яраткан эшем, барам. Ләкин тормышның нидер бер теге 25 яшендә җиткәч тукталым, әйтәм, мин кияүгә кайчан чыгамсың? Теге шундук теге. Ну-ка, теге. Вселенныйга теге җибәреп, синең мәхәббәтең кайдыр, менә шунда йөри дип әйтте әле миңа бер хатыным, әйтәм, нәрсә сөйлисең инде син? Мин концертлар алып барам. Без Гүзәл Уразова, Илдар Хакимовта гастрольдә эшлибез. Мин Илсур белән концерт алып барам. Без Илсур белән анда эт белән мәче кебек талаша сәхнә артында талашабыз, сәхнәгә чыккач теге егет белән кыз ролен уйныйбыз. Бөтен кеше уйлаган икән, без аның белән йөрибез дип. Әминә бит егет нигә син аның белән йөрмисең дип әлем берсе әйткәне булмый. Илсур беләнме? Куя инде, кит инде теге. Шундыйрак аннары башкача карый башлагач, әйтәм бит нормальный егет. Шуңа күрә мин үзем аңа тәкъдим ясадым. Үзем тәкъдим ясап, әйтәм, әле бер нәрсә. Эшлибезме соң дип, ул юк дип. Ул ничек була бит инде ул? Сөйли инде ул аны бит. Бүген дә әйтер, теге юк дип дисәм, үкәләр инде дигән кебек. Юк дип әйтә алмады. Шуңа күрә уйлап карарбыз дигән иде. Мин инде әни белән аның кулын сорарга бардым. Бу да инде әлбәттә менә эксклюзив, уникаль булганлыгыгызны сезнең алсызыклап китә. Үзе барган Гөлнар Шарипҗанова Илдусның кулын сорарга. Афәрин Шарипҗановлар, сезне яратып, хөрмәт итеп туган телеканалы сер итеп кенә тапшыру һәм Роза Хәйруллина шушы мизгелләрдә тәмамлыйм дуслар. Үзегезне саклагыз, сау сәламәт булыгыз.